Менә, дуслар, биби саклап утырам әле. Әбине алмаштырдым, әбигә кереп китте. Мин килгәннән бирле ата каз менә бер тапкыр башын дагын аска төшереп бер чирем дә кабып карамый, гел мине генә күзәтеп тора. Миннән шикләнә ахрысы, бу бибиләрен алып китәм дип. Әби саклап утырганда рәхәтләнеп ашап, үзенең эшләрен башкарып йөри. Ә хәзер менә шулай баскан дагын тик миңа карап тора. Бибиләр туңалар, бик йөрмиләр дәген. Суга тагын бик керәселәре килми. Менә безнең монда шундый җайлы сакларга, монда күршеләрнең коймасы, монда безнең койма, монда безнең бакча, монда безнең авыл өстендәге болытлар. Карагыз әле, ничек аяз, ничек матур. Ата каз аша инде. Аша, аша, аша. Миңа сикергән ача алмаханы.